Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин. Вассалату вассалам аля расулиллаһи Мухаммадин ва аля алихи ва сахбихи әҗмәгыйн. Барчаларыбызны да юктан бар кылып, безне үзенең күпме генә санасак та санап бетерә алмаслык сый-хөрмәтләрендә, киң-киң нигъмәтләрендә яшәтүче Раббыбыз Аллаһ Тәгаләгә мең-мең шөкерләребез, мактау һәм олуглауларыбыз булсын. Җирләргә дә, күкләргә дә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте булып килгән, безгә шушы хак динебезне өйрәткән сөекле пәйгамбәребезгә күңел түрләребездән чыккан догаларыбыз, Аллаһ Тәгаләнең сәламе һәм салаваты булсын. Хөрмәтле мөселман, мөслимә кардәшләрем! Әссәләмү алейкум вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ һәрберегезгә Аллаһның чиксез сәламнәре, аның рәхмәт һәм бәрәкәтләре булсын. Шушы дога вакытлары һәрберебез өчен дә хәерле булып, иншалла, менә шушы күркәм, инде язгы көн дип әйтсәк тә була, төнлә бүген иртәнге намазда монда 25 ие, хәзер инде менә ничек кояш җылытты, машалла. Әйе, шуңа күрә язгы Дохаларыбыз хәерле булсын, иншалла, бәла-казасыз булсын. Һәм инде Раббым безгә үзе разый булган хәерле эшләр биреп, Аллаһының ачуына, Аллаһының газабына илтә торган эшләрдән үзе сакласын. Аллаһның хикмәте, җәмәгать, ул безгә күп-күп нигъмәтләр бирә. Ул нигъмәтләрне һәрдаим бирә, ә кайвакыт, бәлки без шул нигъмәтләрнең кадерен югалта башлагач, аның шөкерен кылмый башлагач, Аллаһ безне вакытлыча гадәттә биреп тора торган нигъмәтләрдән мәхрүм итеп тора. Һәм күпмедер шул ияләшкән, күнеккән, әйткәнемчә, хәтта кадерсезли башлаган нигъмәттән күпмедер мәхрүм булып торганнан соң, Карале, бу да зур нигъмәт икән бит, карале, бу да зур бәхет икән бит, дип, кеше уйлый башлый, кеше фикерли башлый һәм, иншалла, аның шөкер итүе дә арта. Шулай иттереп, Аллаһ безне Ел буе ризыкка күмә, Рамазанда кояш астында ашауны харам кыла, шулай бит? Чөнки кайчан телибез, шунда ашыйбыз, нәрсә телибез, шуны ашыйбыз. Хәзер бит хәтта өйдәге балаларны да бер әйбер белән дә кызыктырып булмый. Элек без бәләкәй чакта бар улым бакча казы, Мин сине мороженое алып бирәм дип әйтәләр әниләр. Ул бит инде мороженое ашау да ул үзе бер шатлык ие. Ә хәзер балаларны белмим нәрсә белән кызыктырып буладыр инде. Әйе. Теге 11-нче iPhone урынына 12-нчене алып бирәм дисәң генә инде. Алай да гына әле. Шуңа күрә Аллаһ Рамазанда да менә ризыкларның кадерен белергә өйрәтә, кайвакыт сәламәтлекне какшата. Шулай бит, йөргән аякларың да нинди зур шатлык икән, нинди зур куаныч икән дип куясың. Менә шуңа күрә уфтанмый йоклавың да рәхәтләнеп түшәк өстендә нинди зур шатлык икән дип куясың. Менә шуның кебек хәзер бит инде бер ел чамасы безнең илгә генә түгел, бөтен дөньяга килгән шушы пандемия дип әйтәбез инде. Шушы авыру, аны инде кемдер болай уйлый, кемдер тегеләй уйлый, ләкин мөһим түгел, монда аның безгә тәэсире бар. Шулай бит инде, тәэсире бар. Бик күп кешеләр авырып чыкты инде, бик күпләрне җирләдек инде. Урыннары җәннәттә булсын, Аллаһ гөнаһларын кичерсен. Һәм менә монда тагын ничә ай мәчетләр ябык булды. Ул инде шәһәр җирендә бигрәк тә, ул бит, ничек әйтергә, карап тордылар, кырыс булды. Без инде җомга көннәрне без хәзрәтләр йөрдек инде мәчеткә. Барыбер мәчетне бит карап торырга кирәк, нитәргә кирәк. Анда бит әле Казанда теге мәчетләрдә кешеләр булмау, чиркәүләрдә кешеләр булмау белән файдаланып, безнең анда коймаларны да каеручылар булды инде, садака ящикларын да коймада торган. Бик күп мәчетләрнекен каердылар. Шуңа күрә без инде мәчеттә булдык, ләкин Өйлә намазлары гөрләп торганда, берүзең уку, ике кеше уку бик ямансу булды инде. Һәм җомга көннәрне кайвакыт мәчет залына кереп утырасың, җомга вакытында бер кеше юк, бер кеше юк, гадәттә өйрәнгән бит инде, баскычларда кеше укый, кешегә урын юк, җитми. Әйе, ә монда беркем юк, бик ямансу булды инде. Менә шуңа күрә Аллаһ Тәгалә мәчетләрдән дә безне мәхрүм итеп торды. Мәхрүм итеп торды. Кайбер инде теге шәһәрдә күп сизелде инде ул. Чөнки мәчетләр кайбер авылларда инде Аллага тапшырып мәчетләр ябылмады. Ләкин шәһәр җирендә бик каты сиздек инде. Мәчеткә рәхәтләнеп җомга намазына килү дә ул бик зур шатлык икән. Мәчеттә җәмәгать намазына килү, анда Коръән укып, дога кылып утыру чыннан да бик зур шатлык икән дип уйлап куйдык инде. Менә шуңа күрә бу менә вәгазьләргә йөри алмау дагын, чөнки барыбер рәсми рәвештә теге халыкны җыю тыелып торды бит инде, шулай бит. Шуңа күрә вәгазьләр дә бер ел чамасы йөргән булмады. Шул кайбер җомгаларга гына мин инде шәхсән үзем барып-барып килдем. Ә болай инде шул авыру башланганнан беренче тапкыр бугай әле. Беренче тапкыр ялгышмасам, вәгазьгә менә чык, чыктым инде. Шуңа күрә Алланың рәхмәте яусын Рәдиф хәзрәткә, сезгә инде барыгызга да. Әлхәмдүлилләһ, исән-имин котылып инде бу зәхмәтләрдән. Ләкин барыбер гыйбрәтләр, дәресләр алырга кирәк инде. Алырга кирәк. Менә рәхәтләнеп мәчеткә килү, вәгазьләр тыңлау, Әле бит шәһәрдә, әйткәнемчә, авылда инде кагыйдәләр башкарак. Шәһәр мәчетләрендә әле бер-беребезгә терәлеп тә баса алмыйбыз рәхәтләнеп. Ара калдырыла бит инде. Битлексез мәчетләргә кермибез шәһәр җирендә. Һәркемнең намазлыгы әле барыбер бар. Кысалар, ләкин, иншалла, бу әйберләр үтсә, бу безгә бер шөкер итергә, Аллаһка рәхмәт әйтеп, шатланып йөрергә бер сәбәп булсын инде, иншалла. Иншалла. Инде өметләнәбез, быел Рамазаннарны тулысынча үткәрербез дип, чөнки узган елны шәһәрдә таравихлар да булмады. Инде хатым кылып, рәхәтләнеп, Коръән хафизларны тыңлап, Рамазаннарны үткәрербез дип өметләнәбез. Ифтарларга җыелырбыз дип өметләнәбез, чөнки ифтар, ифтарлар да булмады узган елны. Шуңа күрә Раббым инде быел Рамазанның бәрәкәте белән, үзенең рәхмәте белән ачса иде инде, иншалла, өметләнеп торабыз. Бүген сезгә сөекле пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең бер хәдисен искә төшереп китәсем килә. Бәлки кемнеңдер ул хәдисне ишеткәне дә бардыр, кемнеңдер юктыр. Ләкин менә бу хәдистә Аллаһның илчесе безгә бәяләп бетергесез нәсихәт бирә. Нәсихәт бирә һәм бу нәсихәт мөселманның әхлагын, бу нәсихәт мөселманның үз-үзен тотышын тәртипкә сала. Нинди булырга тиеш мөселман? Башкаларга карата. Башкалар мөселманга карата нинди булырга тиешләр? Ул бит чөнки әгәр дә кешеләр каядыр мөселманны яратмасалар, каядыр мөселманга дошманлык күрсәтсәләр, монда бит аларны гаепләү генә дөрес түгел. Монда синең үз-үзеңнең тотышыңнан да күп нәрсә тора. Әгәр дә мөселманның бүген әхлагы, мөселманның бүген тәрбиясе, төс-кыяфәте, аның йөзе яраттырырлык түгел икән, нигә аны башкалар яратырга тиеш? Шулай бит? Авылдамы, шәһәрдәме, каядыр мәктәптә, сыйныфтамы, каядыр институтта, үзенең курсташларындамы, каядыр заводта эштәме, аны нигә яратсыннар, әгәр дә ул яратырлык түгел икән. Менә шуңа күрә бу хәдис чыннан да менә шушы мөселманның, әлхәмдүлилләһ, башкалар белән булган мөнәсәбәтен төзи. Бу хәдисне безгә Җабир ибн Габдилләһ исемле сәхабә җиткерә. Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи вә сәлләм әйткән, Әл-муэмину, әл-муэмину йәъләф вә юъләф. Вә лә хайра фи мән лә йәъләф вә лә юъләф. Мөэмин кеше, ди, нинди булырга тиеш, ди? Мөэмин ул йәъләф, ягъни ул дус була. Ул ярата. Ягъни кешеләр белән ул дус яши. Ул аларны якын итә, ярата. Вә ю'ләф. Һәм кешеләр дә аның белән дус яшиләр. Һәм кешеләр дә аны дус күрәләр. Фәлә вәлә хайра һәм юк хәерлелек ди кемдә? Кем башкалар белән дуслаша белми, кем башкаларны ярата белми һәм башкалар да аны яратмыйлар. Ул мөэминдә хәерлелек юк ди. Менә бу кыска гына хәдис. Ләкин чыннан да бу хәдистә җәмәгать мөселманның халәте тасвирлана. Ул нинди булырга тиеш? Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям мөселманда нинди сыйфат булырга тиеш диде? Өлфәт. Өлфәт. Бездә инде татарда Өлфәт исемле кешегә ир, ир исеме шулай бит инде. Өлфәт. Аның мәгънәсе нинди? Өлфәт ул дуслык. Өлфәт ул мәхәббәт. Хәтта никахта имамнар яшьләргә дога кылганда нәрсә диләр? Я Раббым, өлфәт бир аларның араларына. Йөрәкләренә бер-берсенә карата өлфәт, мәхәббәт бир, ди. Шулай бит? Шуңа күрә өлфәт ул менә бер-береңә тартылу, бер-береңне дус күрү, бер-береңне ярату. Менә бу өлфәт була. Һәм калебендә иманы булган кеше, беләбез, ул яши Коръән белән. Ул яши сөекле пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең хәдисләре, сөннәте белән. Һәм ул үзенең иманын, гыйбадәтен генә түгел, әйе, без биш вакыт намазыбызны торгызырга тиеш, ансыз булмый. Әйе, без дөрес итеп зикр тәсбихны әйтергә тиеш. Аллаһыдан куркырга тиеш дөрес итеп, Аллаһны яратырга тиеш. Хәләлне хәләл, харамны харам итергә тиеш, фарызларны үтәргә, ягъни тәкъвалык булырга тиеш инде. Әмма ләкин Аллаһ белән булган мөгамәләбезне төзү белән бергә без кешеләргә булган мөгаләмебезне дә онытырга тиеш түгел. Әгәр дә бер мөселман башын күтәрми, биш намазын, төнге тәхәҗҗүдләрен укып, күршесе белән, беләбез, мөгамәләсен төзи алмаса, аның төнне белә намазын укуында гына файда булмаска мөмкин. Шуңа күрә мөселман ул, әйтик, аның мөселманлыгы булырга тиеш, урысча әйткәндә, комплексно. Монда ул бик көчле мөселман булып, монда зәгыйфь була алмый берничек тә. Шуңа күрә ислам аның бөтен юнәлешен төзәтә. Аллаһ белән булган юнәлешне дә, әти-әнигә булган юнәлешне дә, ир һәм хатын юнәлешен дә, бала белән булган юнәлешне дә, күрше белән дә, өлкәннәр белән, яшьләр белән. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм үзе шундый булды һәм безне шулай тәрбияләде. Шуңа күрә бер кеше көне-төне биш намаз, биш намаз гына түгел, тәхәҗүдләр, духалар укып ятып, әгәр дә чыгып күршесе белән талаша, тагын кереп намаз укый. Әйе, көне-төне уразада, авыз ача да чыгып тагын берәүсе белән кычкырышып керә. Алай булмый. Нәрсә диделәр Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә? Я Расулалла, бер хатын бар ди. Көндезләрен ураза тота ди. Төннәрен тәхәҗҗүдтә тора, ләкин күршесен азалый ди. Күршесен интектерә ди. Бәлки теле белән, бәлки үзенең тәртипсезлеге белән, бәлки чүбен саладыр. Мөһим түгел. Күршесе аның интегеп яши. Бу кеше сәбәпле. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм нәрсә диде? Лә хайра фиһа, диде. Бу хатында хәерлелек юк, вә һия финнар, диде. Һәм ул хатын җәһәннәмдә булачак, диде. Бу нәрсәне күрсәтә? Мөселман кешесе бер якны төзеп, төзекләндереп, ныгытып, икенче якны онытса, аны шул икенче як нишләтә? Икенче як җәһәннәмгә сүри. Бу ягы бик әйбәт киткән алга. Әмма ләкин бу як нишләгән? Аны җәһәннәмгә утка сүри. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм, ярар инде намазларын укый бит, Аллаһ кичерер әле димәде бит. Ә без беләбез, намаз бит ул гөнаһларга кәффарәт, гөнаһлар кичерелүгә зур сәбәп, әмма ләкин монда аның җинаяте бар. Аның җинаяте бар. Нәрсә? Ул күршесен азалый. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм ул хатында хәерлелек юк диде. Ул утта диде. Һәм икенче яктан караганда, аның бит ул намазлары, биш намазы, тәхәҗҗүд намазлары, нәфел намазлары аның йөрәген Аллаһка якынайтырга тиеш. Һәм Аллаһка йөрәк якынайган саен, аның күршесенә булган мөгамәләсе дә яхшырырга тиеш. Әгәр дә ул төннәр буе намаз укып, аның тәрбиясе үзгәрми икән, аның күршесе белән мөгамәләсе төзәлми икән, димәк, монда бик зур сорау бар. Аның нәрсәләренә? Төнге намазларының сыйфатына бик зур сорау бар. Чөнки Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә нәрсә диде? Иннас-салата тәнһа анил фахшаи вәл мункар. Дөреслектә намаз кешене бозык һәм яман эшләрдән тыя, диде. Намаз тыя, диде. Әгәр дә бер кеше биш намаз укып, нәфелләрен укып, тәһәҗҗүдләргә торып, каядыр посып кына чеметеп йөрсә, аның намазында бик зур шик бар. Бик зур шик бар. Димәк, ул намазын укымый. Димәк, ул намазларын да тиешенчә башкармый. Ни өчен намазы тыймагач? Яки, мәсәлән, ул монда намазларын укып, намазларын торгызып, төнлә белән тегендә бер әбинең әйберсен урлап кайта. Моннан монсын шудыра, эштән тегене урлый. Кул уйный. Урлаша. Бу кешенең намазында шик бар. Ни өчен? Чөнки Аллаһ Тәгалә Коръәндә нәрсә дигән? Ул әйткән болай дип, ә аның тәрбиясе болай. Ягъни Аллаһ әйтә, намаз тыя ди, туктата ди. Ә моны туктатмый нишләптер? Димәк, моның намазында зур сорау бар. Шуңа күрә мөселман кешесе ул бөтен якны да тырышырга тиеш. Ничек кенә теге авыр булмасын, мәшәкатьле булмасын, ул тырышырга тиеш бөтен ягын төзергә. Төзергә. Бер як алга китеп, икенче як утка сүрәсә, ул, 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 ул дөрес булмый. Һәм менә бу хадис күрсәтә. Ул безгә бер бәя куя. Мөселман нинди булырга тиеш? Ул башкалар белән дус булырга. Дус була. Чөнки Аллаһы Тәгаләнең аның йөрәгенә биргән иманы, бу иман Аллаһка гына түгел, Аллаһның мәхлукларына карата да яхшы мөгамәлә кылырга өйрәтә. Ул Аллаһ, син Аллаһ белән бит тырышасың төзәтергә араңны, намазыңны кыласың, уразаңны калдырмыйсың, зәкятыңны бирәсең. Ә болар кемнәр? Болар Аллаһның мәхлуклары. Боларның да кыйммәте бар. Боларның да дәрәҗәсе бар. Дин бит ул мәгарәгә кереп, Аллаһка гыйбадәт кенә кылырга дип өйрәтми. Аллаһның дине өйрәтә Ад-динул муамәлә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтте, дин ул это общение диде. Ул мөгамәлә кылу диде. Кешеләр белән это отношение диде. Шуңа күрә мөселман кешесе Аллаһның мәхлукларына карата да булырга тиеш, рәхимле. Беләбез хәдис. Бер хатын, кайбер хәдисләрдә ир дип килә, бозык хатын. Чүлдән барганда авызыннан телен асылындырган эт басып тора, кое кырында, коега карап, ә коега төшә алмый. Бозык хатын, фәхишә. Шушы Аллаһның мәхлугы үлмәсен дип, төшеп китте коега, аяк киеменә салып, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтте, суны ди. Алып менеп теге этне эчертте ди. Эт нәрсә эшли инде аңа? Койрыгын селкегәндер инде. Шулаймы? Рәхмәт әйтеп. Күзеннән яше чыккандыр инде. Бетте. Эт бүтән сиңа бер нәрсә эшли алмый. Ә этнең кеме бар әле? Ә? Кеме? Этнең хуҗасы бар. Ах, Аллаһ. Шуңа күрә бу хатынга кем рәхмәт әйтте? Этме, Аллаһмы? Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва әйтә, Аллаһ аның гөнаһларын кичерде ди. Аңа тәүфик бирде. Аны туры юлга күндерде. Менә шушы Аллаһның мәхлугына нәрсә? Рәхимлелек күрсәткән өчен. Шуңа күрә бөтенесе Аллаһның мәхлуклары. Һәрберсенең хакы бар. Аллаһның мәхлугы буларак. Әле өстәмә кемнекедер, ул Аллаһның мәхлугы гына түгел синең өчен әти-әни буларак. Кемдер синең апаң, абыең, энең, сеңлең буларак өстәлде, туганың буларак өстәлде, мәхлук өстенә. Шулай бит? Кемдер намаздагы, гыйбадәттәге мөселман кардәшең. Шуңа күрә ул мәхлук кына түгел, әле ул синең мөселман кардәшең өстәлде. Кардәшлек хакы өстәлде. Кемдер синең, кемдер Аллаһның мәхлугы, Аллаһның, ә синең кардәшең генә түгел, әле күршең дә. Менә бер кешегә карата өч ни килеп чыкты, хак, синең өстеңдә бурыч. Шулай бит инде, ул Аллаһның мәхлугы, ул синең кардәшең мөселман, әле ул синең күршең дә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм ун мәртәбә арттырды. Күршеңнән урлау, башка кешедән ун мәртәбә урлау диде. Шулай бит инде, хәдис бар бит. Әле ул синең туганың да булырга мөмкин. Аллаһның мәхлугы, синең күршең, синең кардәшең, әле туганың, менә сиңа дүртәү. Әйе. Әле ул синең остазың да булырга мөмкин. Менә сиңа бишәү. Шуңа күрә кешеләр белән яшәп, аларның каршындагы бурычлардан котылып булмый. Без, безнең өстебездә фарыз булып тора кешеләр белән булган мөгамәләбезне төзәргә. Һәм ул мөгамәлә безне өйрәтә нәрсәгә? Әл-муъмину я'ләф. Мөселман ул дус була, ул дус күрә, ул ярата. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм нәрсә диде? Башкаларга карата рәхимле булучыларга да Аллаһ үзенең рәхмәтен салыр диде. Мән ла ярхам ла юрхам диде. Икенче бер хәдистә кем башкаларга рәхимле булмаса, Аллаһның да аңа рәхмәте булмас диде. Ягъни шарт булып тора. Сиңа Аллаһның рәхмәте булсын өчен син үзең башкаларга карата рәхимле булырга тиеш. Мөселман кешесенең бу әхлагы, мөселман кешесенең сыйфаты. Хәтта мөселмандагы рәхимлелек ул синең якыннарыңа гына түгел. Мәсәлән, кайбер кешеләрне күрәбез, бик яраталар үзләренең туганнарын, балаларын ярата, хатынын ярата, әмма ләкин дусларын ярата, әмма син аны карыйсың, ничек ул дуслары, туганнары белән шулкадәр балалары белән уйный, кочаклый, үбә, ә урамга чыкса, кеше теге какой-то бер ни ул, человека ненавистник дип әйтик инде. Әйе, теге нитә алмый. Кешене күрә алмый. Мөселманлык безне тәрбияли. Нәзир бабайны утыртып инде. Мөселманлык безне тәрбияли, гомум кешеләргә яхшы булыр. Так, бу минем туганым, бу минем балам, мин моның белән әйбәт. Алай түгел. Шуңа күрә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям нәрсә диде? Җанымның хуҗасы булган Аллаһ белән ант итеп әйтәм ди, җәннәткә керәчәк рәхимлек иясе генә ди. Кемнең калебендә рәхимлек бар, ул гына керәчәк җәннәткә ди. Шуннан соң кешеләр әйттеләр: "Я Расулаллаһ, куллуна рухама". Без бит ди барыбыз да рәхимле ди. Без төнебез дә бит менә бит машалла, кардәш, машалла, менә бит елмаябыз, ни рәхимле ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтә, юк ди. Сүз аның турында бармый ди. Якынына карата рәхимле кеше турында түгел ди. Бөтен кешеләргә, аммәтүннәс, гомум кешеләргә рәхимле булу турында сүз бара. Шуңа күрә мөселман кешесендә булырга тиеш рәхимлелек гомум кешеләргә. Әйе, кайбер кешеләрнең әхлаксызлыгы, кайбер кешеләрнең динсезлеге, кайбер кешеләрнең Аллаһның диненнән ерак булуы безнең йөрәктә башка хис тә тудыра. Без, мәсәлән, исереп йөргән кешене рәхимле булсын дип барып кочакламыйбыз. Татарда нәрсә дигән? Исереккә сәлам бирмә, сәлам бирсә дә алма дигән. Шулай бит инде. Аның бу аның бу сыйфатына карата бездә нәфрәт бар. Кешенең динсезлегенә карата безнең күңелебездә ризасызлык бар, ул ансыз булмый. Ләкин нинди генә, ничек кенә булмасын, без безнең калебебездә кешегә кеше булган өчен, мөселманга мөселман булган өчен, туганыңа туган булган өчен рәхимлелек калырга тиеш һәрвакыт. Әгәр дә эткә дә бар икән инде. Шулай бит инде. Хайванга да бар икән. Менә шуңа күрә моның турында инде күп сөйләшергә була. Әмма ләкин Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва әйтте, нәрсә? Аммәтүн нас диде. Шуңа күрә ислам безне өйрәтә яратырга. Ислам безне өйрәтә кешеләргә хәерлелек теләргә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва Курайшлардан нинди генә явызлыклар күрмәде. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм аңа карата дошманлык кылган кәферләргә нинди генә явызлык күрмәде алардан. Шулай бит? Әмма ләкин аларның көферлекләренә каршы, аларның динсезлекләренә, золымлыкларына карата Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең йөрәгендә нәфрәт булса да, ул аларга яхшылык теләдеме? Ә? Кәфергә, имансызга Яхшылык теләргә ярыймы? Ярый, ләкин без аларга теләмибез ни? Мәсәлән, акчалары күбрәк булсын, маллары күбрәк булып, күбрәк гөнаһ кылсын. Юк, без аларга иң зуры яхшылык, без аларга хидәят телибез. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи дога кылды, хидәяткә күндер дип. Муса галәйһиссәлам Фиргавенгә барып сөйләде. Аңа хидәят теләп, шулай бит инде. Менә шуңа күрә, әлхәмдүлилләһ, мөселман дәгъват та кыла алмый, әгәр дә кешеләргә яхшылык теләмәсә. Ул кыла алмый. Мөселман кешесе барып имансызга вәгазь сөйли алмый, аның кайвакыт мыскыл итүләренә сабыр итеп, аның кирелекләренә сабыр итеп, аның сиңа карата кайвакыт дошманлыгына сабыр итеп, мөселман кешесе нитә алмый. Бервакыт бер күптән инде, бер 20 ел элек бер шәех килгән иде. Шуның белән очраштык инде мәчет ачылышында. Ахырдан шулай чәй эчкәндә имамнар җыелган инде күп кенә. Бер бабай сорау бирә. Яхшы сорау, теге тормыштан. Менә ди без ди авылдашларны ди вәгазьлибез ди, намазга чакырабыз, дингә. Кайберсе мыскыл итеп көлә безне ди. Алар ул вәгазьләргәме, юкмы ди. Аларны ди, аларга сөйләргәме, юкмы ди. Теге ул бит инде сөйлиләр, мәсәлән, бош туган классташыдыр, име, бергә кайчандыр яшь чакта йөргәннәрдер инде, булган хәлләрдер. Эй, нәрсә оныттыңмыни үзеңнең йөргәнен? Ул бит инде кеше таба инде ул сүзен, шулай бит? Авызыңны томаларга. Шуңа күрә бу абзый да инде эчендә булганын сорады. Шуннан шәех әйтә, менә бабай ди, күз алдына китерә, синең авылыңда елга бармы ди. Тегесе әйтә, бар ди. Тирәнме ди. Әйе, бар инде тирән урыннары ди. Менә ди, бер кеше ди, елгага егылып төшкән дә йөзә белми ди, бата ди. Бата ди. Кычкыра ди. Син аны коткарырга төшәсеңме ди. Төшәм инде ди. Кулыңны сузасыңмы ди. Сузам ди. Менә синең кулыңны тот, син аның кулыннан тоткач ди, ул сине мыскыл итә башлады ди, сүгә башлады ди. Син әйтәсеңме ди, ярар, бар, бет инде шунда дип. Төшерәсеңме, ташлыйсыңмы ди. Юк инде ди. Нигә ташлыйм? Соң ул бит ди батып үлә ди. Бабай ди, ул җәһәннәмгә бара ди. Ул кеше җәһәннәмгә батып бара ди. Шуңа күрә син аңа сөйлә ди. Хәтта ул сиңа теләсә нәрсә әйтсә дә. Кайвакыт мыскыл сүзләр әйтсә дә ди, син бит күрәсең, ул күрми ди үзенең җәһәннәмгә кергәнен ди. Ә син күрәсең ди. Шуңа күрә ди, кулыңны сузгансың икән, тарт син аны ди. Батмасын җәһәннәмгә ди. Менә моны эшләр өчен нәрсә кирәк йөрәктә? Ә? Рәхимлелек кирәк. Кешеләргә карата яхшылык кирәк. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм Таифка барды. Таш аттылар. Аллаһ Тәгалә күңелен юатыр өчен, аңа үзенең ярдәмен күрсәтер өчен Җәбраилне җибәрде. Җәбраил әйтте, әнә, тау фәрештәсе, кысам да куям диде, басам да куям. Ха, ике тауны кемнең Таифка барганы бар? Инде хаҗ, бәлки хаҗилар баргансыздыр. Инде үзем берничә тапкыр булдым Таифта. Тау арасында тауны терим дә куям диде бер-берсенә. Берә бер көн дә калмаячак. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм нәрсә? Мин бит аның өчен килмәдем ди. Мин бит аларны коткарырга килдем ди. Батырырга түгел ди. Шуңа күрә менә мөселманда ул сыйфат булмаса, ул кешеләр белән эшли алмый. Ул кешеләргә кешеләрне изгелеккә чакыра алмый явызлыктан. Ул нәрсә? Якын итә белә, ул ярата белә. Һәм нәрсә? Икенчесе ва юләф. Аның белән дә дус булалар. Мөселман әгәр дә кешене ниндидер хәерле сыйфатка чакыра икән, беренче чиратта ул шушы хәерле сыйфатны үзендә булдыра. Шулай бит? Ул үзендә булдырырга тиеш. Гарәпләрдә хәтта шундый әйтем бар, 1000 матур сүз сөйләп йөрүчегә карый бер үрнәк күрсәтүче хәерлерәк дип. Шуңа күрә мөселманның үз-үзен тотышы, аның әдәбе, тәрбиясе ул барыбер кешеләрне үзенә җәлеп итергә тиеш. Мөселманны күреп, кайвакыт кемнедер мөселманның сакалы куркытса да, ну, без бүген шундый җәмгыятьтә яшибез. Кайчандыр кызлар кияүгә чыкмаганнар, моның сакалы юк дип. Булган шундый заманалар. Элек ирләр бөтенесе сакаллы булган. Бөтенесе. Шуңа күрә кызлар караганнар, ох, моның сакалы ничек матур, кара әле, дип. Бу ир-ат, бу чын ирдер бу. Әйе. Ә хәзер сакаллыдан куркалар. Нәрсә эшлисең? Элек яулыксыз чыгу, менә әбиләр нәрсә дип әйтәләр, 50 нче елларда гына ди, китте әле ул ди. Без ди, безнең минем укыткан әбиләр әйтә инде аны. Без ди институтта, шәһәрдә ди, яулык белән барып, яулыкларын салып кайттылар бит. Ни научный атеизм укып, әйе, динсезлек укып, менә без кайт, без алып кайттык дип әйтәләр әбиләр. Әле бу 90 нчы елларны сөйлиләр. 50 нче елларда гына без беренче кайттык ди авылларга ди, Аллаһ безне кичерсен инде дип әйтәләр, яулыксыз ди. Татарда яулыксыз да йөрмәгән. Шуңа күрә кайвакыт кемнеңдер яулыгын күреп куркып калырга мөмкиннәр. Ләкин яулык астындагы нурлы йөзне күреп, аның матур итеп елмаюын күреп, аның матур итеп исәнләшүен күреп, ул яулык та матурлана. Без бит без ясыйбыз мөселманның образын. Сакаллы егет матур итеп елмая белсә, матур итеп теге әби белән күрешә белсә, аның сакалы да матурлана. Хәтта телевизордан автомат тотып, Аллаһу Акбар дип кеше үтерүчеләрне менә алар дип күрсәтсәләр дә, ул әби әйтә, юк, әнә минем күршедәге Габдулла андый түгел. Аның да шундый сакалы бар. Ул да Аллаһу Акбар дип азан әйтә. Но ул бит минем белән матур итеп исәнләшә, күрешә. Хатыны коймак пешерсә, миңа да алып керә. Ягъни без төзибез мондагы исламны. Без төзибез мондагы исламга булган мөгамәләне. Шуңа күрә бездән бик күп нәрсә тора. Мөселман дус була һәм юләр аның белән дә дус булалар. Шуңа күрә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм, беләбез, Курайшләр нанимать итәләр иде киллерларны. Ну, безнеңчә әйткәндә инде. Яшь егетләрне кылыч тоттырып, уклар биреп, син барып үтерергә тиеш Мөхәммәдне дип. Ничә кеше булды, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмне үтерергә дип килеп, ә? Просто аның йөзен күреп, нәрсә? Аңа иман китерде. Чөнки ул йөздә, ул, ул йөздә нур иде. Ул кояш кебек йөзле, нурлы иде. Ул йөздә күпме кешеләр шикләнеп йөреп, тукта әле, барып бер генә карыйм әле дип килеп, бу йөздә ялган булырга мөмкин түгел. Дип, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә иярделәр. Хәтта нәрсә диделәр? Мөхәммәдне үтерергә барганда, җир өстендә Мөхәммәдтән дә ни, минем өчен дошман кеше юк иде, ди. Карагыз аны ничек натравили корайшләр. Ул шундый, ул шундый. Аның бит яшькә, яшь җегеткә ни кирәк бит инде аңа? Теге настрой кирәк үтерергә. Ул бит эшен эшләргә тиеш. Ул аны бит үзен дә үтерергә мөмкиннәр. Корайшлар аңа шулкадәр нәфрәт уяттылар пәйгамбәребезгә карата. Мин, ди, пәйгам Мөхәммәд янына барганда, ди, минем өчен иң дошман, җир өстендә дошман кеше шул иде, ди. Ләкин кире кайтканда, ди, ә? Җир өстендә минем, минем өчен, ди, аннан да сөекле кеше булмады, ди. Алар аны әтисеннән, әнисеннән күбрәк яраттылар. Хатыныннан, иреннән күбрәк яраттылар. Шулай бит? Баласыннан күбрәк яраттылар. Менә шуңа күрә менә пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм, әлхәмдүлилләһ, бик күп кешеләрне шушы үзенең холкы белән, үзенең кешеләргә булган хөрмәте, ихтирамы белән йөрәкләрне яулады. Бөтен җирдә кылыч булмады. Булды, урынында кылыч та булды. Без аны инкарь итмибез. Булды. Көч күрсәтергә кирәк булды. Кирәк булды, ләкин, ләкин күп кеше кылыч белән түгел, күп кеше яхшы мөгамәлә белән дә килде исламга. Шуңа күрә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм хәтта нәрсә тәбәссумука фи вәҗһи ахика садака диде. Кардәшеңне күреп елмаюың синнән садака булыр диде. Кемдер әйтергә мөмкин, менә карале, җайлы икән исламда садака бирү. Акча да чыгарасы түгел. Елмаеп кына җыр моңа. Я, сәлам алейкум. Сәлам алейкум. Ну, беренчедән, күп кешедән аны да алып булмый. Әйе, белмим, аның тормышында бик зур проблемалары бардыр инде. Менә мәчеттә мин элегрәк тә карап торайм аны. Кайбер кардәшләргә елмаясың. Ул сиңа кулын суза шулай, сәлам алейкум, валейкум ассалам. Әйе, син кулын җибәрмисең. Кардәш, сәлам алейкум дисең яңадан. Валейкум ассалам. Уйлап куясың, мин моның атасын үтердемме соң? Мин нәрсә эшләдем микән моңа дип. Теге, может ул даже, ну бардыр проблемасы, ну ул бит инде әйдә хәл итик, әйдә дога кылыйк проблемаң булса. Әйдә ярдәм итик сиңа, әйе, ну ул бит кардәшләрне садаканы бирергә кирәк. Шуңа күрә кайвакыт елмаю да авыр, ә кайвакыт, беләсезме, синең елмаюың ихластан, синең акча бирүеңнән дә кыйммәтлерәк кем өчендер. Күп кешегә синең акчаң кирәкми. Шулаймы? Бар кешеләр аларга, алар бик мохтаҗ ярдәмгә. Алар бик мохтаҗ ярдәмгә, но акчага түгел. Алар белән кемдер утырып сөйләшергә тиеш. Кемдергәдер ул үзенең кайгысын сөйләргә тиеш. Кемгәдер, кемдер аңа яхшы киңәш бирер. Кемдер әйтергә тиеш аңа, син яшәргә тиеш, син көрәшергә. Кемдер аңа утырып дога кылырга тиеш. Шуңа күрә еш кына синең кесәңнән чыгарып биргән 100 тәңкәң, әйе, ңә карый. Синең аңа матур итеп елмаеп, хәлен соравың, аның белән исәнләшүең, ул күпкә, күпкә ни, күпкә якынрак. Шуңа күрә монда бит Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең шундый хәдисе дә бар. Нәрсә дигән? Кешеләрнең ризалыгын малың белән кәсеп итә алмассың. Менә бик юмарт булып та, бик бай булып та, Әгәр дә син кешеләргә моңа күчтәнәч бирәсең, моңа бүләк бирәсең, ләкин Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм нәрсә ди? Бөтенесенә җитмәячәк барыбер, ди. Кешеләрнең ризалыгын, ди, малың белән кәсеп итеп бетерә алмассың, ди. Ну, җитмәячәк синең акчаң, барыбер. Син бар, әле җитми түгел, Син моңа 1000 бирәчәксең, тегеңә 2000 бирәчәксең. Теге килеп моңа әйтәчәк тәген, сиңа 1000 биргән, ә миңа 2000. Бу синнән 1000 алган нәрсә, ул барыбер сине сүгеп утырачак. Шулаймы? Ул әйбер тормышта еш күренә. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи нәрсә ди? Малың белән кешеләрнең күңелләрен кәсеп итә алмассың ди. Ләкин, ләкин көләч йөзең белән ди, хәерле сүзең белән бөтенесен ризалаштыра аласың ди. Ягъни синең матур итеп елмаюың, синең кешеләргә әлхәмдүлиллә яхшы әйткән җылы сүзең аны бөтен кешегә җиткерергә була. Бөтен кешегә җиткерергә була. Шуңа күрә менә бу иң зур кешеләргә тәэсир итә торган коралларның берсе. Кешенең йөзендә нур, кешедә матур итеп елмаю һәм хәерле сүз булырга тиеш. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм ул менә шушы әйберне яхшы белде. Ул белде, кая кылыч күтәреп барырга. Ул белде, кемне сатып алырга. Булды Сирада. Кайбер кабилә башлыкларына Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм целый көтү, сарык көтүләрен, мал көтүләрен бүләк итте. Менә ал, диде, синеке, диде. Тегенең башына сыймады. Ничек инде килдем беренче тапкыр аның янына, ә ул миңа бер көтү бүләк итте. Һәм кайтты да нәрсә диде үзенең халкына? Бу динне кабул итегез, диде. Чөнки Мөхәммәд кешегә бирә фәкыйрьлектән курыкмыйча, диде. Һәм кемнедер ул сатып алды. Ягъни күчтәнәчен биреп, бүләген биреп, бер көтү бүләк итеп, һәм ул кабилә, целый племя гарәпләрнең исламны кабул итте. Шуңа күрә, ә кемгәдер аның тугры йөзе, әхлагы эченә кереп урнашты. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Әл-Гыймран. Әл-Гыймран сүрәсе 159 нчы аять. Фәбима рахмәтин миналлаһи линтә ләһум ди. Аллаһның рәхмәте белән син аларга карата йомшак булдың ди. Син кешеләргә карата йомшак булдың, ди. Вәләү кунтә фәззан гализәл кальби, ди. Әгәр дә син, ди, аларга карата кырыс булсаң, каты йөрәкле булсаң, ди, Аллаһ нәрсә ди? Ләнфәдду мин хаулик, ди. Алар синең кырыңнан таралышып бетәрләр иде. Әгәр дә пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм дорфа булса, ә, тупас булса, грубиян булса, Моңа тегеләй кычкыра, моңа болай кычкыра. Аның артыннан күпме халыклар иярер идеме? Ә? Юк, Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Ләнфадду мин хаулик ди. Алар синең янәшәңнән таралышып бетәрләр иде ди. Ә юк, моның артыннан барып булмый, бу әдәпсез артыннан. Бу Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм андый булмады. Фәбима рахматин мин Аллаһи линта ләһум. Аллаһның рәхмәте белән син аларга йомшак булдың ди. Шуңа күрә нәрсә ди? Фәгъфу анһум ди. Син аларны кичер инде. Кичер аларны, гафу ит ди. Хәтта сиңа ниндидер явызлык кылсалар да. Вастагфир ләһум ди. Алар өчен Аллаһтан истигъфар кыл ди. Ягъни э, Раббым гафу ит аларны дип сора ди. Вашавирхум фил әмр һәм алар белән киңәшләш ди. Эшләреңне киңәшләш ди, алар белән киңәшләшеп эш ит ди. Менә шуңа күрә җәмәгать Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең зур коралы күпме кешеләрне әсир иткән дип әйтсәк тә була инде. Күпме йөрәкләрне әсир итте. Шулай бит? Үз итте. Менә бу безгә җитми. Кызганыч, бүген ул безгә җитми. Бүген безнең мәчетләрдә, мәдрәсәләрдә, хәтта шушы мәчетнең йөзе булган аксакалларда, кызганычка каршы, бүген шушы тәрбия җитми. Җитми. Әйе, аңлыйм, күбесе кечкенәдән килмәгәндер дингә. Күбесе гомер буе башка тәрбия алгандыр, ләкин барыбер без бүген аксакал булып, башыбызга түбәтәй киеп, башыбызга яулык бәйләп, әгәр дә без бүген дин юлына басканбыз икән, әгәр дә без бүген авылда, шәһәрдә мәчетнең вәкиле булып, каядыр өйгә киләбез икән, каядыр подъездда күрешәбез икән, әгәр дә без бүген мәчетнең йөзе булып кешене каршы алабыз икән, бездә булырга тиеш көләч йөз, бездә булырга тиеш тәрбия, чөнки менә бүген дә, мәсәлән, хәтта шул Казанда бар шундый мәчетләр, беләсезме, теге, чыннан да, архитекторлар, урысча әйткәндә, поработали. Бик матур шундый архитектура ягыннан, Шундый аның дизайннары, эченә керәсең, бөтен нәрсәсе урынында, аның коверы да туры килә, аның аяк кием киштәсе дә әйбәт, килеп керәсең, шундый менә шулкадәр матур мәчетләр бар. Ул бездә генә түгел, ул башка республикаларда килеп керәсең шулай. Әйе, шулкадәр матур инде, аяк киемеңне куясың, рәхәт, тәһарәтханәсенә керәсең. Тәһарәтханәсенә керәсең, әйдә мәчет намазы укып чыгыйм әле дип. Тәһарәтеңне аласың, монда бумажный полотенцелар бар, или одноразовый полотенцелар бар, бөтен әйбер бар. Рәхәт инде шулкадәр. Чиста, раковиналар чиста. Димәк, моның бит инде хуҗасы бар. Бу мәчетнең хуҗасы бар, кемдер моны кайгырта, моның җыештыручылары эшли. И, шулай иттереп, хозурланып, матур керәсең мәчеткә, барасың намазлыкка, и, тегендә бер мәлне арттан бер бабай, кая бастың? Кая кердең монда? Намаз вакыты түгел. Мәсәлән, минем минем белән күп булганы бар бу хәлне. Мин маңгайда хәзрәт дип язмам. Э, хәзрәт булса да куып та чыгарган. Үземне Казан мәчетләреннән куып чыгарганнар бар. Әйе. Шуңа күрә нәрсә? Бөтен әйбер бетте. Всё. Матур тәһарәтханә дә онытылды. Шулаймы? Онытылдымы? Матур коверлар да кирәкми. Бетте, мәчетнең зәвыклыгы да бетте. Аллаһ йорты, син ул бабай янына килмәдең, но барыбер күңелдә нәрсә калды. Һәм ул мәчеткә кергән саен шул бабай килеп баса күз алдына. Булмаса, ул бабай үлгән инде әллә кайчан. Теге Госман хәзрәт мөфти булганда инде Түбән Камада килешмәгәннәр дә инде имамнар белән. Моны Госман хәзрәт үзе сөйли. Бу теге гайбәт түгел, ни түгел. Әйе, мин имам булгач инде, ул килеп шулай берне сөйләгән. Иң усал бабайларны җыеп, Госман хәзрәтне каршы алырга куйганнар. Теге сакалыннан алырсыз бабайның дип. Әй, мөфтинең, күрмәгәнен күрсәтерсез дип. Моны бабайлар әйбәт кенә каршы алган инде. Ну, бары хәзрәт ул андый әйбергә сына торган кеше түгел. Ул кирәк, любой кешене сындыра инде, үзе кирәк булса. Әйе. Но ул әйтә, Йосыф ди, менә ничә ел үтте шулай бергә ди. Мин һаман шушы мәчеткә керсәм, минем күз алдыма шул бабайлар килеп баса ди. Ул бабайлар әллә кайчан үлгән инде. Урыннары җәннәттә булсын. Но алар үзләре дә аңламагандыр инде. Аларны теге котыртканнар да инде. Бар чыгып басыгыз, сакалыннан алыгыз дип. Аны алганнар чыннан да сакалыннан. Ну, ул инде аларга гына бирешә торган түгел, бар үзенекен эшли. Ләкин әйтәсем килә шуны, менә Йосыф ди, ничә ел үтте ди. Мин һаман килеп керсәм, ди, шул бабайлар тора һаман, ди. Менә ул бит гомерлеккә кала. Шул бер бабайның, ну, әдәпсезлеге бит инде ул. Барыбер нәрсә генә әйтсәң дә. Аңладым, кайвакыт кеше дөрес чишенмәскә может. Кайвакыт нәрсәседер туры килмәскә мөмкин. Хатын-кыз бәлки яулыгын дөрес япмаска мөмкин. Әмма төрлечә бит аны китерергә була. Төрлечә аңлатырга була. Шулай бит инде. Әйе, сеңлем, тукта әле, бу бит, бу бит мәчет. Бу бит мәчет, әйдә утыр әле. Менә мәчеттә бит шул, бу бит Аллаһ йорты дип, аны бит аңлатырга да була. Аңа бит инде иң зур дәлил нәрсә? Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вакытында. Какой анда яулыксыз хатын керү? Какой анда мәчеткә аяк киемен салмыйча керү? Пәйгамбәр вакытында аяк кием салу булмады, чөнки коверлар, идәне юк иде мәчетнең. Шулай бит инде. Нәрсә эшләде бәдәви? А? Мәчеткә кереп җитте. Җомышын үтәде. Күз алдына китереп булмый. Килгән бәдәви. Нәрсә ул бәдәви? Бедуин. Бар бәдәвият, бар мәдәният. Бар икесе ике әйбер. Мәдәният шәһәр сүзеннән алынган. Мәдән, Мәдинә, шәһәр. Шәһәрдә бөтен әйбер тәртиптә булган. Менә урам, менә базар, менә өйләр. Ә чүлдә булмаган ул тәртип. Кирәк булса монда бәдрәф, кирәк булса монда ни. Ул килгән чүлдән. Нәрсә эшләсен? Ул мәдәният кагыйдәләрен белми. А караган бер ни койма. Каймы син аны мәчет анда кешеләр вообще намаз укый. Әле анда пәйгамбәр утыра икән сәхабәләр белән. Койманың теге ягына кергән әдәбе бар бит инде. Ниндидер. Юл уртасында түгел. Гадәттәгечә чүлдә все нормально, таш артына киткән. Йомышын үтәп тора, бер мәлне кемнәрдер сикереп торганнар тегендә. Моны бәреп үтерергә җыенып торалар. Шулай бит? Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи нәрсә диде? Калдырыгыз ди. Калдырыгыз. Эшен эшләп бетергәнне көтте. Бүген Алла сакласын. Бүгенге мөселманнарга очраса, аны бәреп үтерәләр. Бәреп үтерәбез. Әйе. Ләкин бу мисал. Мисал, әлбәттә, бүген ул башка хөкемдә инде, чөнки ул бәдәви түгел, бүген без яшибез башкатрак вакытта, шулай бит. Әмма ләкин әйтәсем килә шуны, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи күрсәтте бит үзенең халкын, әхлагын, исламның матурлыгын күрсәтте. Мин теге әйтмим, әйдә керсеннәр бөтенесе, теләсә нишләсеннәр дип. Алай дигән сүз түгел, әмма ләкин Барыбер күрсәтергә кирәк кешене. Кешенең бит йөрәге ачылды. Дога кылып чыгып китте бит. Я Раббым, рәхмәтеңне сал миңа һәм Мөхәммәдкә, бүтән беркемгә дә салма, диде. Чөнки бөтенесен күрде бит. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи нәрсә диде? Син шулкадәр зур әйберне тарайттың, ди. Ягъни Аллаһның рәхмәте бөтенесенә җитә, борчылма, ди. Менә шуңа күрә, әлхәмдүлилләһ, менә бүген дәген ул бит аны сәүдәгәрләргә дә әйтәсең. Менә ачкан ресторан, ресторан ачкан, әйме, мөселман, хәләл. Без бит инде борчылырга тиеш. А, бу җүнсез Габдулла баеган икән дип әйтергә тиеш түгелбез. Әлхәмдүлилләһ, Аллаһ сәүдәсенә бәрәкәт бирсен. Күбрәк мал бирсен. Зәкятен түләр. Кешеләргә ярдәм итер, шулай бит инде. Шуңа күрә Казанда тагын кайвакыт очрашабыз ресторан хуҗалары белән, кафе хуҗалары белән. Менә ничә миллионга ресторан ясаган. Ничә анда күпме түләп поварлар җыйган. Бөтен оборудование, он бит бер калагы ничә сум тора? Бер калак ничә сум тора? Бер тарелка ничә сум тора? Шулай бит инде. Бөтенесен эшләгән. Һәм куйган бер студент официантны. Килеп, шул җүнләп кабул итә алмады заказны. Җүнләп исәнләшә белмәде. Бөтен тегенең ничә миллионы нишләде? Юкка чыкты. Бу клиент бүтән аңа килми. Бер буклы сыер, бер, бер буклы сыер бөтен көтүне нишләтте? Әйе. Менә шуның кебек мәчетләр саласың, саласың, ә бер әдәпсез бер ни, җегет яки бер бабай бөтен әйберне юкка чыгара. Менә шуңа күрә мөселман юк ләф мөселманны яратырга тиешләр. Мөселманны якын итәргә тиешләр. Һәм өлфәт, менә бу арадагы дуслык, бер-беребезгә карата, бу Алланың рәхмәте һәм аны сакларга кирәк. Әнфәл сүрәсе, 63 нче аять. Вә әлләфә бәйнә кулубихим ди. Аллаһ Тәгалә әйтә, Аллаһ аларның ди йөрәкләренә өлфәт салды ди. Ягъни бердәмлек бирде ди. Аларны татулаштырды, дуслаштырды. Карагыз, гарәпләр ничә гасырлар сугышып яшәделәр үзара. Үч алышып бер-берсеннән. Бу кабилә теге кабиләне кабул итә алмый, монсын монсын баса. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм килде дә шушы гарәпләрне үзенең байрагы астында җыйды, ислам астында җыйды. Нинди мәхәббәт, нинди дуслык булдырды. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Аллаһ аларның йөрәкләрен берләштерде ди. Һәм карагыз, Ләү әнфакта ма фил арди җәмиан. Әгәр дә син ди җир өстендә булган бөтен байлыкны ди, бөтен алтын-көмешләрне Садака итеп аларга бирсәң дә, ди, Мә әлләфтә бәйнә кулубихим, ди, аларның йөрәкләрен берләштерә алмас идең, ди. Берләштерә алмас идең, ди. Вәләкин, вәләкинналлаһу әлләфә бәйнәһум. Аллаһ аларны берләштерде, ди. Мәхәббәтне Аллаһ бирә. Үзара дуслыкны, өлфәт турында сүз бара менә монда. Аллаһ бирә. Иннәһу азизун хаким, Аллаһ гыйззәтле һәм хикмәтледер, ди. Шуңа күрә өлфәт, дуслык ул булырга тиеш. Һәм бүген бар кардәшләр, алар бик каты ялгышалар. Алар ялгышалар. Кайбер кардәшләр бар, Коръән байрагын тотып, сөннәт байрагын тотып, башка күпме кардәшләрне нәфрәтләндерәләр. Ул дөрес түгел. Һәм кайбер кардәшләр монда килеп фетнә чыгаралар, тегендә килеп фетнә чыгаралар. Мин Коръәнгә чакырам, сез монда бөтенегез адашкан, сез бидгатьтә дип кешеләрне үзләренә Коръән белән, сөннәт белән җәлеп итәсе урында, бүген нишлиләр? Кешеләрне үзеннән чиркандырып, үзеннән нәфрәтләндерәләр. Кайберсен әйтсәң, карале, берсен әйтәм, брат, ты мне скажи одно, почему, не, не, почему все от тебя убегают, мен әйтәм. Урысча гына белә инде. Нигә бөтен кеше синнән кача, мен әйтәм. Карам әйтәм, берсенең дә синең белән сөйләшәсе килми. Ну, всегда, когда ты на Коране и Сунне, ди, кешеләр синнән нитәләр, ди, качалар. Мин әйтәм, пәйгамбәребездән качмаганнар бит. Может, у тебя что-то другое, а не Коран и Сунна, мен әйтәм. Шуңа күрә Коръән, сөннәт кешеләрне берләштергән, аларны телгәләп, ватып, җимереп җөрмәгән. Әйе. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи гарәпләрне берләштерде. Ә без бүген Коръән белән кешеләрне нәфрәтләндерәбез. Сөннәт, хәдис белән бүген кешеләрне нәфрәтлән, Бухари белән бүген кешеләрне нәфрәтләндерәбез. Бүген кайбер яшьләрнең хикмәтсезлекләре сәбәпле өлкән буын Бухарины яратмый башлады. Как будто Бухари гаепле. Бабай Хәнәфи мәзхәбе белән укыйм дип ничә еллар намазын укый. Яшь егет килгән дә беренче тапкыр, икенче тапкыр әйтә, син ди, ни, дөрес түгел. Ә нигә дөрес түгел? Менә Бухарида шундый хәдис бар. Бабай Бухарины сүгә утыра. Монда шуңа күрә кайсысы күбрәк гаепле микән? Бабай микән? Бухарины сүгеп утыручы. Әллә яшь егет микән, шушы Бухарины сүктерүгә нәрсә сәбәп булучы. Менә шуңа күрә кызганыч, бүген Коръән сөннәт белән баручы күп егетләр бу хәдисне тормышка ашырмыйлар. Юк, үзеннән качырып, үзеннән нәфрәтләндереп, бөтенесен сүгеп, бу хәзрәт фәлән, бу имам төгән, бу менә бу әйберне дөрес әйтмәде, бу монсын дөрес әйтмәде. Хөтбәдә 90 проценты дөрес, 10% нәрсәдер, бәлки аңа туры килмәгән бер хәдисне әйтсә, яки аның укытучысы зәгыйфь дип әйткән хәдисне әйтсә, все, бетте, бу хәзрәт булды, бетте, моны тыңламагыз, бу фәлән, бу төгән. Шуңа күрә бүген Коръән сөннәт белән кешеләрне үзебездән ерагайтабыз. Ә мөселман алай булырга тиеш түгел. Мөселманны яратырга тиешләр. Аны яратырга тиешләр. Аны якын итәргә тиешләр. Фәлә хайра фимән ла я'ләф вә ла ю'ләф. Һәм юк диде хәерлелек. Әгәр дә кеше башкаларны дус күрмәсә һәм башкалар да аны дус күрмәсәләр. Әгәр мөселман дуслаша белми икән, башкаларны үзенә тартмый икән, һәм үзе дә башкаларга тартылмый икән, димәк, бу кешедә хәерлелек юк. Димәк, моның исламында проблема бар. Моның, мин диде бит әле, моның иманында проблема бар, димәк. Бу нәрсәнедер дөрес аңламый. Бу нәрсәне дөрес эшләми. Шуңа күрә тартып торырга кирәк. Һәм бигрәк тә, бигрәк тә менә ул авыррак тагын андый кешеләргә. Бар шундый кешеләр, аларга ярату бөтенесен һәм яраттыру тагын да авыр. Гади кешегә карый күпкә авыр, әмма аларга әҗер-савабы да күбрәк. Бу җитәкчеләр. Мөселманнар арасында җитәкчеләр алар булырга тиеш. Әлхәмдүлилләһ, алар көннән-көн арта. Бар безнең намаз әһеле булган зур-зур сәүдәгәрләр, бар безнең намаз әһеле булган генеральный директорлар, завод директорлары бар, төрле сәүдә ширкәтләренең директорлары бар, министрлар бар, шулай бит? Глава администрацияләре бар, әлхәмдүлилләһ, зур-зур врачлар бар, биш намаз укый торган. Менә мондый кешеләргә бигрәк тә бу хәдис бик кирәкле, чөнки син нинди генә җитәкче, абруй иясе булсаң да, син кешеләрне дус итергә һәм кешеләр дә сине дус күрергә тиешләр. Әлбәттә, җитәкче өчен үзен яраттыру бик авыр, чөнки аңа кемнедер урынына утыртырга туры килә, шулай бит инде? Кемнедер күтәрергә, кемнедер төшерергә, кемнедер бөтенләй эшеннән азат итәргә туры килә. Әмма ләкин ислам, ислам ул инде хәтта җитәкче кешегә дә чакыра үзен яраттырырга. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм җитәкче булды. Аны мөселманнар яратты. Шулай бит инде? Ул бит булдырды, димәк, моны без дә булдырырга тиеш. Димәк, без дә Гомар ибн Абдул-Газизны яратты бит кешеләр. Яратты, аның өчен дога кылды. Хәтта Фудайль ибн Гыяд, Фудайль ибн Гыяд әйтә, әгәр дә Аллаһ ди миңа гомеремдә бер мустәҗаб дога бирсә ди, нәрсә ул мустәҗаб дога? Һа? Һичшиксез кабул була торган. Мин аны үземнең җитәкчем өчен кылыр идем, ди. Карагыз, менә кешегә тормышында шундый бер ни килә. Ничек әйтергә, мөмкинлек. Менә элек бар бит мультфильмнарда «Загадай три желания». Бар бит инде. Менә шуның кебек бер мөселманга төнлә белән фәрештә килә һәм әйтә: "Әй фәлән ди, Аллаһы Тәгалә мине сиңа җибәрде ди, синең ди бер хәзер догаң бар ди. Син бу доганы кылсаң, кабул булачак ди. Менә хәзер башыгызда әйләндердегезме? Нәрсәләр сорар идем икән? Фудайл ибн Гыят әйтә, әгәр дә минем кулыма тоттырсалар, ди, бер мустәҗәб дога, ди. Мин аны җитәкчем өчен кылыр идем. Чөнки җитәкче төзәлсә, бөтен халык төзәлә, ди. Җитәкче төзәлсә, балык каян чери? Башыннан чери. Җитәкче төзәлсә, бөтен халык төзәлә, ди. Менә шуңа күрә Хәерле заманнарда, ничек әле Риза Фәхретдин әйтә бит, гасры сәгадәт ди инде ул аны. Сәгадәт, бәхет заманнары, менә бу изге сәләфләр яшәгән, сәхабәләр, табигыйннар яшәгән, зур галимнәр яшәгән вакытлар инде шулай бит. Анда хәерле кешеләр, алар җитәкчене яратканнар һәм аңа дога кылганнар. Чөнки җитәкчеләр шундый булган, яраттырырлык булган. Теге аны шулай ук Госман хәзрәт мәзәк итеп сөйли инде аны. Ләкин ул чыннан да татарда шулай булган. Менә элек бит инде авылда булган бай, авылның бае һәм булган шул байга эшләүче. Шулаймы? Байга эшләүче булган. Ул инде көн саен шул байга эшләгән, бай аны эшләткән дә түләгән аңа. Ул шуның белән гаиләсен караган. Шулай бит инде. Бер кеше гомер буе байга эшләгән ди. Ну, арган да инде. Арган, борчылган, гел көн саен байга эшләргә кирәк. Бәлки бай сүгеп тә алгандыр инде бераз гына, шулай бит, төрле хәл булгандыр. Шуннан бер вакыт бу уйлаган Аллаһы Тәгаләдән байлык сорарга. Байлык сорарга уйлаган. Шуннан намазын укыган, намаздан соң кулларын күтәргән дә Аллаһтан байлык сорамакчы була. Ну, теле бармый. Беркайчан да байлык сорамаган. Аллаһтан. Беркайчан да сорамаган. Шуннан соң бу тегеләй торган, болай утырган да, шуннан нәрсә әйтергә белмәгәч, "И Раббым, баеган баем баесын инде, миңа да эш бетмәс әле", дигән. Ягъни дөрес бит инде. Байның акчасы булса, моңа нәрсә? Эш була. Эш өчен Моңа түләү була. Шуңа күрә эшче җитәкче өчен дога кыла, җитәкче гаделлеген күрсәтә, байлыгы, ә, эшчеләр өчен дога кыла. Шуңа күрә шундый мөнәсәбәт булырга тиеш. Ә бүген күп җирдә авылда бай баеса берәү, а, бөтен авыл китә инде. А, менә бит урлашкан инде бу, каяндыр шудырган, каян, а, кабахәт, тегеләй, болай. Байның да гаебе бар. Әгәр дә аның байлыгының файдасы авылга тисә, ә? Авылда юлны ясаса, авылда су кертергә булышса, каядыр тагын ниндидер хәерле эшләр эшләсә, бәлки авылда байны ул кадәр сүкмәс иде. Шулай бит инде. Ләкин әзрәк, бәлки әзрәк сүгерләр иде. Әмма монда байларның, байлар белән гади кешенең ние юк кызганычка каршы. Теге җитеп бетми. Ул бит ул бар ул шундый байлар. Менә бер урыны җәннәттә булсын. Шул хәтле коточкыч бай да түгел, бер авылның фермеры. Шул авылга барып, Рамазан аенда су турында вәгазь сөйләгән идем. Су турында. Теге авыз кибә бит инде җәй көне. Һәм әйтәм, су, су турында сөйлим әле. Авызларын нитеп, селәгәйләрен нитеп тыңласыннар әле, әйтәм. Бер сәгать сөйләдем су турында вәгазь. Су садакасы турында. Анда Зөбәйдә коеларын. Шуннан соң шундагы фермер абзый караган да авылда ничәдер урамда су юк. Үзе нанимать иткән трактор, траншея казыткан, хәр өйнең ди, капка төбенә китердем ди. Һәм әйттем ди, калган үзегездән дип әйттем ди. Хәр өйнең капка төбенә ни торба кидерткән, торба таптым ди. Әллә ни кыйбат түгел, хәзрәт, трактористка түләдем ди. Хөкүмәт тәшләргән булыр инде аны бер 5 елдан. Чират җиткәч, анда чират кирәк бит әле, шулай бит? Авылда әбиең тәһарәт алган саен, шул урамдагы, ә? Табак-савыт жуган саен, кулын, битен жуган саен кемгә бара? Мәрхүм, ул инде вафат булды, урыны җәннәттә булсын абзыйның. Но ләкин су садакасын калдырды бит. Ул поли, ни, ул полиэтилен торба, әле ул бер 20 ел, 30 ел торачак әле ул анда, иншалла, Аллаһның бәрәкәте белән. Шуңа күрә садака бара. Шуңа күрә ул менә җитәкчегә бигрәк тә кирәк. Кирәк рәхимле булу. Кирәк кешеләргә изгелек кылу. Һәм менә монда минем китерәсем килә хәдис, Бик көчле хәдис ул. Алла сакласын, куркып куясың җитәкче булырга. Бу хәдисне Ауф ибн Малик китерә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва әйткән, "Хияру аимматикум" дигән. Сезнең арагыздан иң хәерле җитәкчеләрегез дигән. Җитәкче сүзе хәдисләрдә күбрәк имам дип килә. Имам чөнки алда торучы. Имам сүзе бүген хәзрәткә генә кагыла. Әмма ләкин күп хәдисләрдә имам ул җитәкче турында сүз бара. Мәсәлән, авыл советы, авыл җитәкчесе. Монда юктыр бит ул. Юкмы? Әйе, мәсәлән, район җитәкчесе ул имам кебек инде. Ләкин бездә ул имам дип әйтелми инде, бездә дин әһеленә генә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйткән, арагыздан җитәкчеләрегезнең иң хәерлесе ди, Әлләзина тухиббунахум ди. Кемнәр үз халкын ярата ди. Кемнәр үз халкын ярата ди. Ва юхиббунакум. Һәм халкы да аны ярата ди. Карагыз. Иң хәерле җитәкчеләрегез ди. Кайсылары сезне ярата ди. Һәм алар сез аларны яратасыз ди. Һәм сез аларны яратасыз ди. Менә Я'ләф вә ю'ләф. Мөэмин кем? Ярата һәм аны яраталар. Иң яхшы җитәкче кем? Кайсы җитәкчене халык ярата һәм ул халыкны ярата. Бар шундый җитәкче, ул белмим, үзе шундыймы, бизгән ул халыктан, аның халыкны, халкын күрәсе килми. Аның халкын ишетәсе килми. Ягъни ул күрә алмый халкын. Андый җитәкче хәерле була алмый. Яхшы җитәкче ул халыкны яратырга, ул җирен яратырга, ул авылын яратырга тиеш. Ул шушы җитәкчелек иткән оешмасын яратырга тиеш, белмим. Мәчет икән, хәзрәт мәчетен, мәхәлләсен яратырга тиеш. Ансыз булмый. Оф, күрә алмыйм мисен дип утырса, алай булмый бит инде. Һәм кемнәр, кайсы җитәкчеләрне сез яратасыз? Җитәкчене яратыр өчен, аның абруе, әйтик инде, авторитеты булсын өчен, ул нишләргә тиеш? Ул халык аның хезмәтен күрергә тиеш. Халык аның ихласлыгын күрергә тиеш. Халык аның хәерле, файдалы эшләрен күрергә тиеш. Карале, бу бит җитәкчәнә бит. Мич башында ятмый, бюджеттан килгән акчаны бүлеп. Әйе, ул бит тырыша, менә бит шушы эшләрне эшли, менә бит шушы эшләрне эшли дип, халык аның күрергә тиеш. Шуңа күрә кайсыларын сез яратасыз ди. Сез аларны яратасыз, алар сезне ярата ди. Ва юсаллуна алейкум ва тусаллуна алейхим ди. Алар сезнең өчен дога кыла ди. Хәерле җитәкчеләр ди, сезнең өчен дога кыла ди. Һәм сез алар өчен дога кыласыз ди. Әлбәттә, Аллаһ Тәгалә бер җиргә имам, җитәкче итеп куйган икән, яхшы кешене, ул үзенең догаларында халкы өчен дога кылырга тиеш. Ул бит аның ние? Көтү, көтүе дип әйтәбез инде. Ул аның җаваплылыгы, раайя дип әйтелә инде хәдистә. Менә шуңа күрә ул үзенең догаларында да үзе өчен генә сорап утырырга тиеш түгел. И Раббым, миңа тегеннән акча аласы бар бит әле, моннан, әйе, әле балаларны аякка бастырып бетермәдем һаман. Әйе. Әле Бездә юк инде ул хәзрәт. Бардыр, бардыр. Киләләр дә, ис алалар да, машина алалар да, таялар. Какой янында тагын? Ну, үз пәйгамбәребез әйткән бит, үзегез нинди җитәкчеләргә шундый булыр ди. Шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, ва юсаллуна алейкум ди. Алар сезнең өчен дога кыла ди. Һәм хәзер аңа кайтырбыз. Ва тусаллуна алейхим ди. Һәм сез дә алар өчен дога кыласыз ди. Менә баеган Габдулла баесын, миңа да эш бетмәс әле. Шулаймы? Ул бит дога кылган, ул бит аны аңлап кылган. Ул белгән, әгәр дә тегенең эшләре барса, ә, моныкы да барачак. Һәм моның да гаиләсе тук булачак. Шулаймы? Габдулланың эше бетсә, акчасы бетсә, моныкы да бетәчәк. Һәм моңа каядыр башка авылга барып, башка бай эзләргә туры киләчәк. Ул аны бит аңлаган. Шуңа күрә элемтә булган. Менә бу мөгамәлә булган арада, бер-берсе өчен алар бер-берсенә кирәк булганнар һәм бер-берсенә дога кылганнар. Сез алар сезнең өчен дога кыла, сез алар өчен дога кыласыз дип. Ва ширару аимматикум. Һәм арагыздан начар җитәкчеләрегез ди. Кемнәр? Әлләзина Әлләзина табгадунахум ва тубгидунахум ва юбгидунакум ди. Начар җитәкчеләр ди, сез аларны күрә алмыйсыз, алар сезне күрә алмый ди. Менә бу начар җитәкчеләр. Сез аларны күрә алмыйсыз, күрәсе дә килми аны. Машинасы күренсә дә, уф, тагын теге инде. Әйе. Ә моның боларны күрәсе килми. А, бу тагын теге зарланып йөрүче бабайлар инде, әбиләр инде. Тагын нәрсә җитми инде боларга. Шуңа күрә нәрсә? Алар сез сез аларны күрәсегез килми, аларның сезне күрәсе килми. Ва тал'анунахум ва ял'анунакум ди. Сез аларны ләгънәт кыласыз ди. Алар сезне ләгънәт кыла ди. Изге дога кыласы урында сез аларга ди ләгънәт кылып утырасыз ди. Алар сезгә ләгънәт кыла, ди. Менә шуңа күрә яхшы имамнар, кемнәр сезне ярата, сез аларны яратасыз, ди, ягъни җитәкчеләр. Кемнәр сезнең өчен дога кыла, изге, һәм сез алар өчен дога кыласыз, ди. Ә начар җитәкчеләр, ди, кемнәр сезне күрә алмый һәм алар сез аларны күрә алмыйсыз, ди. Кемнәр сезне ләгънәт, алар сезне ләгънәт кыла, сез аларны ләгънәт кыласыз, ди. Шуңа күрә, җәмәгать, менә бу нәрсәне аңлата? Мөселман, хәерле мөселман, иман әһеле менә шушы кешеләр белән араны төзергә тырышырга тиеш. Кешеләрнең күңеленә төкереп карарга ярамый. Главное миннән Аллаһ риза булсын. Калганнарның ризалыгы миңа кирәкми дигән сүз дөрес түгел. Дөрес түгел. Аллаһының күктәге шаһитләре фәрештәләр. Ә җирдәге шаһитләре кешеләр. Шуңа күрә син үлгәч, кешеләр синең турында нәрсә әйтеп калса, сиңа шундый җәза бирелә. Әнәс ибн Мәлик тапшыра. Бер вакыт Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям белән утырганда безнең каршыбыздан җиназа үтеп китте ди. Һәм ул мәет хакында яхшы сүзләр әйттеләр, ди. А, машалла, бу бит теге бабай, машалла, безнең мәчеткә йөри иде бит ул, машалла, Аллаһны ярата торган. Шуннан соң аның артыннан, ди, башкалар, ул Аллаһны һәм аның илчесен яратты дип әйттеләр, ди. Шуннан соң Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм ваҗабәт диде. Аңа ваҗиб булды, ди. Фарыз булды, тиеш булды, ди. Нәрсәдер, әйтмәде. Шуннан соң икенче бер җиназа үтә. Күпмедер башка вакытта инде монда әйтелми. Җиназа үтеп бара. Һәм кешеләр, ди, Аллаһның юлында начар кеше булды бу, ди. Димәк, хәерле кеше булмаган. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм аңа ваҗиб булды, ди. Аңа ваҗиб булды, ди. Тиеш булды, ди. Шуннан соң Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, Кем хакында яхшы әйтәсез, аңа җәннәт тиеш була, ди. Кем хакында начар әйтсәгез, аңа җәһәннәм тиеш була, ди. Сез Аллаһның җирдәге шаһитләре, сез Аллаһның җирдәге шаһитләре, сез Аллаһының җирдәге шаһитләре. Өч мәртәбә әйтә. Сез Аллаһның җирдәге шаһитләре, ди. Шуңа күрә авылда бер абый үлсә, бер әби үлсә, бер яшь егет яки кыз үлсә, һәм иман ияләре, кардәшләре аның турында яхшы сүзләр әйтеп калсалар, күңелдән чыккан. Бу сәбәп булачак нәрсәгә? Аның җәннәткә керүенә. Әгәр дә авылда бер кеше үлеп, аның белән бергә тормыш иткән кардәшләре, күршеләре, кемнең теге, ничек әле? Булачак киленнең кем икәнен беләсең килсә, туганыннан сорама, күршесеннән сора, ди. Шулай бит инде. Туган яшереп тә калдырырга может, аны туган белми дә бит аны. Күрше бит белә ничәдә торганын киленнең, ничек үзен тотканын. Шуңа күрә нәрсә, күршесе менә шулай начар сүзләр әйтеп калса, аңа җәһәннәм тиеш була. Сез Аллаһының җирдәге шаһитләре. Шуңа күрә кешеләрнең безнең турында ничек уйлыйлар? Безгә карата алар хөрмәт, ихтирам белән карыймы? Әллә инде бездән нәфрәтләнеп, безне дошман күрәләрме? Бу безгә барыбер булырга тиеш түгел. Без барыбер булса, бу безнең, димәк, безнең динебез дөрес түгел, димәк. Безнең бездәге булган ислам түгел, ә безнең иманыбыз дөрес түгел, димәк. Шуңа күрә мөселман мөгамәлә төзергә тиеш. Һәм бу, җәмәгать, бик зур проблема. Бик зур проблема бу. Еш кына әйтәләр, менә Чаллыга баргач вәгазьгә бервакыт әйтәләр, әбиләр ни инде, бер подъездда торалар. Бер егет ничә еллар йөрде ди, исәнләшә, исәнмесез әбиләр дип әйтә, татар малае инде. Әйе, күрешә, әбиләр бит инде капка төбендә утыра, ә, нидә, ишек төбендә, скамейкада. Күрешә, нитә, бер мәлне ди, бу мәчеткә йөри башлады ди. Сакаллар җиткерде ди. Безнең белән исәнләшми башлады ди. Теге хатын-кыз миңа сәлам бирергә ярамый дип ди. Беренчедән, ул хатын-кыз дип, ул әби. Әбине, әбигә кул бирсәң дә ярый. Әйе, олы әбине кочакласаң да ярый. Ул бит әби кеше инде. Ул бит теге 18 яшьлек, 20 яшьлек кыз түгел. Шулай бит инде. Ул әби, аның хөкеме башка. Икенчедән, ул бит инде бүген, мәсәлән, фетнә була дип, әгәр дә бөтенләй динне аңламаган кешегә син таныш, ничә еллар бергә булган, исәнләшмичә китсәң, болай иттереп, бу бит инде кара дин, алар әйтәләр, бу берәр сектададыр дип уйладык без аны, ди. Теге мәчеттәдер дип уйламадык, ди. Шуңа күрә ул алай булырга тиеш түгел. Без киресенчә булырга тиеш. Без, әйтәм бит, Пәйгамбәребез салләллаһу алейһи ва сәлләмнең үрнәгендә без үзебезнең әдәбебез, әхлагыбыз белән кешеләрне вәгазьләргә тиеш. Шуңа күрә инде озын сүзнең кыскасы, әл-муъмину я'ләф ва ю'ләф, мөэмин дус була һәм аның белән дә дус булалар. Ва ла хайра фи ман ла я'ләф ва ла ю'ләф. Һәм кешеләр белән дус була белмәгән, һәм кешеләр дә аны дус күрмәгән, Якын күрмәгән мөэминдә хәерлелек юк, диде. Шуңа күрә Раббым инде безгә мөгамәләбезне төзеп, инде хәерле мөселманнар булырга, иншалла, үзебезнең әдәбебез, тәрбиябез белән кешеләрне җәлеп итәргә, иншалла, насыйп итсен. Инде исән-имин генә шушы Зәхмәтләрдән котылып, рәхәтләнеп мәчетләрдә намазлар укып, гыйбадәт кылып, иншалла, Раббым инде авылыгызга, мәхәлләгезгә бәрәкәт бирсен. Иншалла, бердәмлек бирсен, татулык бирсен, бер-берегезгә Бер-берегезне яратып, бер-берегезгә дога кылып яшәргә насыйп итсен, иншалла. Әгәр инде ниндидер сораулар булса, юк, юктыр име сораулар, хәзрәт? Юктыр. Алдан әйтеп куйгансыңдыр бит, сораулар бирмәгез дип.